Hayırlı günler barğızga da biz Batumi şäherine kilip jittik. Hazır saat 10. Yol ağır boldu dep aytmayım. Yol aybet boldu. Жеңіл келдік. Таулар аша өтілді. Но yol aybet, asfalt da aybet. Молодцы. Грузияда yollarını ясый білелер екен. Hazır Batумида 1-2 saat булырга да инде. Әзірәк аякларны Кара диңгезгә шылатырга. Һәм инде юлны дәвам итәчәкбез. Турция ягына таба. Хопи шәһәрендә тукталырбыз дип уйлыйм. Бу инде границаны чыккач 20 километрлар үтәсең һәм Хопи шәһәре була. Хәзер без әзрәк кенә долларларны лирага әйләндердек. Заправляться итәсе булыр. Монда 1 литр бензин 2,45 лари килеп чыга. 2,45 лари. Полный бак заправиться итеп, юлны алга таба дәвам итәсе була инде. Кире кайтканда Батумида ял итәрбез Алла берсә. Анда сезон башланган була, кыздырачак, Кара диңгез җылынган була. Шуңа кайтуга калдырдык.